кич, қадірлі достар, телевизор қараушылар, жюри ағзалары. Міне, финалда келіп жетті, достар. Егерме команда. Зур фестивальден башлаған едік. Һәм бүгін чемпион исеменә лайық болған команданы біләшәк біз. Әйдә шаярт, Татар лигасы, біз башлап жибәрәбез. Командалар белән танышып кетик. Тукай районы җыелма командасы. Крәшеннәр җыелма командасы. Казан. Яков Емельянов исемендәге мәдәният үзәге. Зей районы, Зей әбисе. Һәм инде Мәскәү шәһәре Понаехали командасы. Достар, бүгін біздің дүрт бәйге була. Сәлемләү, сораулар бәйгесе, музыкаль клип һәм музыкаль финал. Шығышларға нәтиже кем қояп. Әйдәгіз, біздің жюри ағзалары белән танышып кетик, достар. Татарстанның, Башқұртстанның халық артисты, Рәсейнің ат казанган артисты Салават Фәтхетдинов. Бірінші татарша рэпер. Татарша Моргенштерн, юк. Шәкүр, дуслар, қаршы алығыз. Танылған юморист, жыршы, Татарстанның ат казанган артисты Данир Сабиров. Тәртип радиосының башқарма продюсері, телерадио алып барушысы Айваз Садыров. Яңа ғасыр телерадио компаниясының генераль директоры Ильшат Әминов. Дуслар, шулай ук бүгін біздің финал ойынында мөхтәрәм қонақлар бар. Татарстан Республикасы Дәүләт Советының Мәгариф, Мәдәният, Фән һәм Милли мәсьәләләр комитеты рәисе Зарипов Айрат Ринатович. Татарстан Республикасы Яшьләр эшләре министрының беренче урынбасары Сулейманов Тимур Җәүдәтович. Без бик шат сезне күрергә безнең бәйрәмдә. Мөхтәрәм кунаклар әзер, жюри әгъзалары әзер, тамашачы сез әзерме? Командалар, традиция буенча біз булдырабыз! Башлап җибәрәбез. Беренче булып бу сәхнәгә чыгалар Тукай районы җыелма командасы. Тукай районы җыелма командасы. Сәлем! Сәлем! Финал, дуслар, ничек кәйфләр? Ат башы бу тәкәләре белән. Бу нәрсә булды бу? Бу Тукай районының менә шундый мәзәгәрәк булды инде, мәзәге. Аңлашылды. Рәхмәтләрегезне кемгә белдерәсез? Район башлыгы Камаев Фаил Мизбах улына, Бариев Ильфак Шамил улына, Сахбидинов Илнур Ильфатовичка һәм Сөмбел Халиловнаға айрым рәхмәт белдерәбез. Зур рәхмәт сезгә. Тукай районы әзерме? Әзер! Сәхнәгә каршы алабыз Тукай районы
Жиылма командасы. Sen bir şın salavat tugul. Nerse ko'rsatasiz? Нәрсе ошамый? Nishab ishlamay. Мен вакцинация жасаттым. Ha. Yorisizni bilam. Sen kim? Ol hozir bizning komandada o'ynayashadi. Sen biyi bilasizmisin? Yo'q. Ajirli? Yo'q. Rahim et bizning komandaga. Qo'yatiga pizza kisagi. Kim? Nu Margarita. Kimler bu? Минем туганнар, Актаныштан. Так, нинди тавыш? Nindi tovush. Bugun final. Zalda nindi yo'li kishilar o'tira. Bizning bir kuchtanash yo'q. Так, хәзер була. Әнвәр, чыгар әйдә. Kuchtanash var. Asha yo'q. Хәзер була. Мөнир. Hürmetli qonaqlar, Tuqaylardan sizga ishkitkich kuchtanash. Iskitkich. Iskitkich kuchtanash do'stlar. Narsa to'qaylar, boshlaymizmi? Aşılığız tilme busun. Olg'a! Үз алдыгызга китерегез, Төнлә тавыклар фермасында. Mentlar görsə, sen bunu görmedin. Дуслар, ниһаят Тукай районында яңа телевизион тапшыру. Нәрсә, кайда, кайчан? Хәерле кич, дуслар, бүген безнең җәйге кубок уены һәм безнең уйнаучылар Кәчтүрүчләр гаиләсе. Хәзер булсагыз, башлыйбыз. Беренче раунд. Иске Иштирак авылыннан Яңа Апаева Миңлегөл сезгә сорау бирә. Мич башында 5 мәче. 5 мәченең 5 башы. 5 мәченең 5 башына ишелмәсен мич ташы. Игътибар сорау. Ничек? Уйларга кирәк. Ничек? Кем җавап бирә? Bizda javob bera Nurfat. Süleymanova Ruzile. Аңлашылды. Игътибар, дөрес җавап. Ничек? Тишек! 1-0 телезрительләр җиңә! Җыелдык. Җыелыгыз, Кәчтүрүчләр, киләсе раундны башлыйбыз.
Түбән Тигәнәле ауылынан Сулейманова Рузилә. Қара тартма! Бізде юк, шуның үшін қара пакет! Восьмерочка магазинда бүгін акция. Сұрау, қара пакетта нәрсе? Пішірген бере. Помидор гепарды. Кем жауап бере? Жауап берсін айда, Артур. Қара пакетта носки. Ихтибар дұрыс жауап. Қара пакетта нәрсе? Кәбісті! Яп ялан тәпей. Носки деп көрінген. 2-0 телезрежелер жеңеші! Қарайлы қаштырушылар, әлі жинасыз ма? 2-0 жеңу! Ярар, главный 4-1 түгіл. Аңлашылды. Иптәш Артур, сізге бір сұрау бар. Әйе, иптәш алып барушы. Қарағыз әлі қаштырушылар ғайласы бұнда не үшін келді соң? Иптәш алып барушы, біз мұнда жеңерге деп келмедік. Біз мұнда шушай бір үшін келдік. Дуслар, бүгін финал. Көбігіз бізді мұнда көрір деп ойламағандыр. Біз мұнда, біз тоқтарға жиынмайбыз. Останови, попробуй. Ойын бізге сынау. Сезонда бір ойын қолды. Қолда болса да финал. Бізді тоқтатып болмай. Бары тек бар бір тілек. Финалда жеңерге керек. Тоқайлар финалда. Шығыш ясый бүгін сейдеште. Келдік жеңерге. Һәм шаярырға көлерге. Шаярырға көлерге. Тоқайлар финалда. Йылмаябыз. Һәм көләбіз. Тоқайлар финалда. Потоком воды вниз, целыми водопадами. Отпусти меня, и наши звезды падают, потоком воды вниз. Тукай Жиылма командасы! Барлық ихтибар жюри әғзаларына нинди смайл қуябыз. Тукай районына Салават обы йылмая, Шәкур йылмая, Данир йылмая, барысы да йылмая тұрған смайла. Иршат обы Айвас шулайық йылмаялар. Дуслар, құтлыйбыз сізні бекше біттіріп башлап жібердіңіз. Тукай районы ұзатабыз сізні сәхне ортына. Хаминде біз давам етебіз. Келесі команда Мәскеу. Понаехали. Кеттік. Понаехали. Мәскеу командасы. Егітлер, сәлем. Сәлем! Көрініп тұру, кәйіптәрігіз шәп, бірнеше сөз. Әлбәттә инде баштан рәхмәт әйтәбез без килә Мәскәү автономия җитәкчесенә Фарисов Фарид Фарисовичка сезон буена ярдәм иткәне өчен бик зур рәхмәт, Фарид Фарисович. Зур рәхмәт сезгә, егетләр. Менә карап торам, ярамый бит. Сез нәрсә эшлисез? Юк, син бер дә борчылма. Бу безнең финалга көч бирә торган эчемлек. Бер дә алкоголь түгел, бу инде халал эчемлек. Имис тәкъдим итәбез. Чемпионнар шуны ишә дигәннәр. Бу сезнең спонсор, сезгә ярдәм итә торган компания. Әлбәттә. Зур рәхмәт. Сезгә барлык компанияларга зур рәхмәт, командаларга ярдәм иткәнегез өчен. Егетләр, әзерме бүген? Әзер! Каршы алыгыз Мәскәү Понаехали командасы. Хәерле кич, хөрмәтле дуслар. Бүген бездә бенефис 2020 елның 15 майында шушы проект кысаларында туган килмешәкләр, гафу итегез, ничек әле исеме? Понаехали командасының бүген бәйрәме.
Just look in my eyes, Юл Wilson, Russian Paradise девизі білән ішлей тұрған команданы бірге шақырабыз. Сенің хаман иртелерін коньяктан башлана, что ли? Коньяк! Коньяк! Сіз менің фигурымны көрдіңіз бәсәң? Рахмет. Битіңні да, қолыңны да жу коньяк білән, рахатләніп еші. Погнали! По районам, по городам. Башқұртыстан, та-та-та-та-та-та-та-та-там! Татарстан! По городам, Башкортостан, Татарстан. Я один такой стань, никому тебя не дам. И татарща, я кричу, что я родам. Егітлер, меңа бенефис бик қақшай. Сіз отырығыз, шешке шайнап. Доңызлар. Сізні құтылап, һәм дусларығызды да сәлемләп, Академия театр артисті келді. Хұрметлі Гүлшәшәк Ғайфеттинова һәм драма комедия театры Артем Пискунов. Рәхим етіп қаршы алайық әлі оларны. Қайырлы күн сәмсіз! Әйді, ұстыңда бір шылма, әйді. Егітлер сәлем. Шын көңілден сізді шушы матур бенефисығыз. Білән құтлыйм, малатсы. Қора барабыз, бұлдырасыз, Алла берсе, бәлки жеңерсіз әлбәтті біз бұш қыл білән келмедік. Бүләк білән келдік. Әйді Гүлшәшәк күрсәтік әлі шақ қатсынlar. Күттік! Хам әлбәтті КВН бұлғаш, әйді шаярд бұлғаш, біз миниатюрасыз бұлдыра алмайбыз, шулай бет. Көз алдыңызға кетіріңіз, аптекада. Аптекадағы хәл. Әйе. Алпай сәмсіз. Сәмсіз. Не сізді тігін, не юқ мол? Не? Ну тігін не? Но не? Йон, ну не менде өзімді де бар. Не? Не, бізде юқ. Юқ? Мұның болуы мүмкін түгел! Тоқтағыз, шушыда болды мейді мәзек? Тоқта мұны, сіз мұны бізге өзіңіз yazып бердіңіз бе, чон проблема? Мұның болуы мүмкін түгел! Рахмат егітлер, рахмат, саулығыз! Егітлер, менің біт сізге кішкінәгіне күштәнәш бар. Күштәнәш әйбәт. Қойау. Махаббат етмәләріне нишек шырын алдым екен сенің айтқан сөзлер. Шушыда болды менде күштәнәш, сен неге шықты? Менің сізге егітлер екі оңалығым бар. Бірсі нашар, бірсі мен. Так, айда лучше нашарынан башлалайсаң? Мен номер әзірледім. Яқшы, айда езған айтам. Көз алдына кетіріңіз, бір егет бірінші тапқыр өзігіне мұншаға бара. Суық су бітсе. Истей бөліп қалсам. Олам? Шампун алдың ма? Мұнша да бар. Трусик алдың ма? Еміне. Нешептігі яңасын алмадың? Мұнсында еркінірек. Еркінірек керек бола башлағаның? Әне! Шампунь шынап тоғас қалған, тігісі башыны пішіріп білеш қалсам. Ярар, қырынан бүгін тезірек кірге керек жындар кіргенше. Әне анда жындар. Ненде жындар әлі баба мұншадан шықмады бейт? Pardonne-moi ces caprices d'enfant.
О, Тукай премиясы берділер. Менә, премия булды. Убышулар турында хыялланмагыз, булгана сүйініп яшәгез. Ұстазығыз мында килә. Татар юморының ұстазы, оқытушысы bu яшьләрнең Сирин Бәйрәмовны шақырабыз сезнең бенефисқа. Алқышлап қаршы алыгыз. Ой, сағындым сезне. Нешек өскәнім өсіп буламы? Сиңа булар белән вообще ордер индейме? Синең әниләрең беләмсең шушы вакытта шушы абыйларың белән жүргәнеңне? Син шалтыратып предупреждать итеп куй, ярамы? Ну сиңа авыр инде булар белән. Авыр. Син бер үзең шундый бәләкәй бит. Ну тиздән икәү булачаксыз, борчылмайрам, апаең була синең. Каян килсен ди икенчесе. Каян, менә моннан чыгар инде ул, пожалуй. Кая, икегез бергә басыгыз әле, мин сезне видеога төшерәм, әйдә. Так, хәзер. Кара теге Гербалаевның до и после рекламасын төшергән кебек, әйме? Сирин җитте инде. Яра, шаярамалы. Әйдә бергә төшәбез. Килегез әле, менә өчәүләп селфи, әйдә. Вот. Бу фотоның миңа кирәге бик чыгачак. Нигә? Менә 4 көнне Турцияга чам. Аэропортта миннән по-любому сорыйлар, антитела бармы дип. Мин аларга сезнең фотографияны күрсәтәм дә, әйеме әйтә белә икәү. Әй, син нишләп минем дустардан көләсең, ә? А вот и вирус. Апайым, син кем буласың? Мин Динар. Мин бу егетләр белән 1 ел уйнап йөрим һәм Мәскәүдән кайттым. 2 ай. Ничего, былай кырыс булсаң сине Казанда да озак тотмаячаклар. О, вот файлны күрергә шат. Сәлам, Фаил. Сәлам. Ничек хәлләрең? Аллага шөкер. Братка Казанга күчтем. Үйләндем, менә. Белсәң, менә моңардан бәхетлерәк торганым юк иде. Беләсеңме? Йылмаеп йокларга ятам, йылмаеп уянам. Шатлык ишемә сыймый. Әйе. Хатының залда утыра да? Ана бит. Нәг үзем инде яшь чагында, нәг үзем. Яра егетләр, бик күп еллар уйныйсыз инде. Җиңгәнегез дә бар, шулай бит. Бу финалны, бу матур бәйрәмегезне мин сезгә гөрләтеп, җиңеп чыгарга телим. Уңышлар! Рәхмәт. Һәм инде ахырдан нәрсә дип әйтәсе килә. Хөрмәтле тамашачы. Барысы да сезнең өчен бик зур рәхмәт. Мәскәү, понаехали КВН командасы, алкышлыйбыз. Һәм инде барлык игътибар жюри әгъзаларына менә бу чыгышны ничек бәялибез. Ага, уйлап утыралар. Шәкүр елмая торган смайл. Алмазга ошады. Һәм инде. Илшат абый, моңсу смайл, Салават абый елмая. Данир һәм Айваз. Көтүп утыралар. Кем нинди смайл куер микән дип. Әйдәгез. Данир елмая һәм Айваз елмая. 4 елмая торган смайлы, берсе моңсу менә шундый нәтиҗә. Берничә сүз әйтсәгез. Аңлыйм, финал каушата. Үзегезнең көчегезне беләсез, ләкин кайбер җирдә шушы көчне тулысынча күрсәтеп булмый. Бер кичкенә генә киңәш сезгә һәм менә калган командаларга. Бүген сез җиңәм дип тә уйнагыз. Шул вакытта артык борчылмыйча үзегез ләззәтләнеп уйнагыз. Менә шундый киңәш бирәсе килә сезгә. Рәхмәт. Егетләр, менә шундый нәтиҗә. Рәхмәт сезгә. Сәхнә артына озатабыз. Дәвам итәбез. Безнең киләсе команда Зей районы. Зей әбисе каршы алабыз. Зей әбисе командасы Зей районы. Исәнмесез? Финал. Ничек кәефләр? Кәефләребез шабышка чыгарга торган атныкы кебек, Рамил. Ыжгырып, атлыгып торабыз. Алла бирсә, уңышка ирешербез дибез. Бик шәп. Рәхмәтләрегезне кемгә белдерәсез? Рәхмәтләребезне без иң беренче әлбәттә үзебезнең районыбыз хакимиятенә белдерәбез, чөнки безгә һәр яклап, һәр даими сезон буена ярдәм итеп тордылар. Шулай ук үзебезнең тугры тамашачыбызга чын күңелдән зур рәхмәтебез.
Зур рәхмәт сезгә, зур рәхмәт сезгә. Әйдәгез, Зәябисе Зәй районы сәхнәгә! Киттек! Хәерле кич, Казан! Сәлем! Менә ниһаять әбиләрнең финалы да килеп җитте. Тәүбә деген, әбинең финалы җитсә, аның кырыгына мулла килеп утыра бит инде. Тузга язмаган нәрсә сөйләп тормагыз. Бүген бит бәйрәм, финал. Без фестивальдан бүгенге көнгә кадәр 9 ай килдек. Бүген без бәхетле. Бала тапканбыз диярсең. Юк, бала тапканда булай интекмисең. Әйе шул, акушер синең белән разминка уйнап ятмый. Ну, шулай да рәхәт булды. Ярай, булган биткән, әйдәгез! Башлыйыз! Бүген безгә каршы гел яшь командалар гына уйный. Но без үзебез дә әле карт түгел. Ә инде яшьләр куллана торган барлык бүгенге сүзләрне без инде аларны әллә кайчан уйлап чыгарган идек. Мәсәлән, сыерны фермага үгез янына кертсәң, бу инвестиция. Үгезне үгез янына кертсәң, монсы хайып. Мулла малайга Зинур Снежаныга өйләнсә, бу треш. Мин дә берне әйтәм әле. Ипине аласың, өстенә каймакны ягасың, варенье ягасың, писүк сибәсең, менә булай итеп кабасың. Шул вакытта терсәккә варенье агып төшеп китә. Ялап аласың. Это лизинг. Әгәр яшьләр карт әбиләрдән көлеп утыралар икән, демәк сәхнәдә Зәябисе! Хөрмәтле дуслар, безне бөтенесе Зәябисе дип белә. Ә безнең әбиләр генә түгел, бабай да бар. Никтер аның исемен оныталар. Ә менә бүгенге чыгыштан соң сез аның исемен мәңге онытмассыз. Каршы алыгыз, Фредди Меркури. Мин Фредди Меркури түгел. Мин Сибгатуллин Фикрәт. Сибгатуллин Фикрәт. Ни Айнур, ни Илгиз, ни Данир, ни Айваз, ни Асхат. Сибгатуллин Фикрәт. Әйдәгез бергә! Фикрәт! Мин Сибгатуллин Фикрәт. Сибгатуллин Фикрәт. Сибгатуллин Фикрәт. Җырдан соң мине дөньяда бүтін татар беләчәк. Сибгатуллин Фикрәт. Бергә! Фикрәт! Яңа туган балаларга Фикрәт диеп исем кушарлар. Иртән сандугачлар агачларга кунып Фикрәт, Фикрәт дип сайрарлар. Сибгатуллин Фикрәт. Әтия диме зур рәхмәт. Сола! Мин кем? Фикрәт, молодец. Казан мин кем? Фикрәт, рәхмәт! Әйдәгез бөтенебез бергә! Сибгатуллин Фикрәт. Алкышлар, бу бит Сибгатуллин Фикрәт. Анда акыл, талант, уй, сәләт. Сибгатуллин
Сибгатуллин Фикрәт. Рәхмәт сиңа, Гатуллин. Салават абый да Сибгатуллин Фикрәт. Рәхмәт сиңа, Сибгатуллин Фикрәт. Hürmetli dostlar, bugünkü oyun biter. Kimdir жеңешек, kimdir жеңілешек. Һәм biz барыбызда иләрбезгә кайтып китербез. Төрле уйлар белән йокларга ятырбыз. Ләкин безне бер нәрсә тынычлыкта калдырмас. Ул Сибгатуллин Фикрәт. Фикрәт инде Фикрәт. Хөрмәтле дуслар, сезнең алдыгызда Зәя бисе командасы һәм Бабасы. Зей районы, Зей әбисе һәм Сибгатуллин Фикрәт. Барлык игътибар жюри әгъзаларына, дуслар, нинди смайлар куябыз. Илшат абый елмая, Салават абый елмая, Алмаз, Данир Айбас. Барысы да елмая тұрған смайлар. Котлыйбыз сізні. Каминді игътибар жюри әгъзаларына бірнеше сөз. Рәхмәт бик зур, кайбер сүзләрнең мәгънәсен аңламыйдырым. Хайп аңладым, лизинг аңладым. Рәхмәт. Данир. Илшат абыйның сүзләренә кушылып, миңа бик ошады. Мин берсендә шундый сүзлек тапкан идем. Барысында әйтеп тормыйм. Менә бу хайпларны, лизинглар бик күңелле булды һәм VIP гостның да татарчасы кирәкле кишер яфрагы. Үземне шулай хис итәм бүген. Зур рәхмәт. Котлыйбыз сезне, Зәбисе, Биш Смайл. Бик зур рәхмәт. Озатабыз сәхнә артына. Дәвам итәбез. Тагын бер чыгыш, сәламләү бәйгесе каршы алабыз. Крәшеннәр җыелма командасы. Крәшеннәр җыелма командасы Казан шәһәре. Сәлам! Арулармы сез? Ару, мин вообще конкретно ару сезнең командадан. Дуслар, кәйфләр ничек? Финал. Крәшеннәр җыелма командасы финалда. Кәйфләр ничек булсын инде? Шәп! Бик яхшы. Һәм инде рәхмәтләрегезне кемгә белдерәсез? Рәхмәтләребезне Акбарс Холдинг Ачык акционерлык җәмгыяте генераль директоры, Татарстан Республикасы Крәшеннәрнең иҗтимагый оешмасы идарә җитәкчесе Егоров Иван Михайловичка, шулай ук безнең Яков Емельянов исемендәге культура үзәге директоры Белоусова Людмила Даниловнага белдерәбез. Һәм инде Абдуллин Ленар Хуснуловичка, Шрыков Валерий Васильевич, Дмитриев Олег Алексеевичка зур рәхмәтләребезне белдерәбез. Бик зур рәхмәт сезгә. Зур рәхмәт сезгә, Крәшеннәр, әзерме? Сәхнәгә каршы алабыз Крәшеннәр җыелма командасы. Biz oyunlarga şayartırga Eyde şayart uyalımda Girdik şingüdü yollarla Işığı hem bir kızga Zer yandırabız Nay na nay na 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 nay na Nay na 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 Hey hey Selam Kazan Nihayet Крәшеннәр җыелма командасы финалда! Дуслар, финал бит ул чыгарылыш кичәсе кебек. Әйе, менә безнең каршыбызда мәктәп укучылары, ә түрдә безнең укытучылар. Менә Илшат Юнусов шул выпускнойга килгән, мәгариф бүлегеннән килгән кунак кебек. Уку елы буе күренмәде, ә финалга килгән дә утырган.
Әлі бит үзегез білесіз, андай зур кішілер келгенде, бітін жені юалар, шистарталар, өзгертәлер. Сездігіз менешік, Кәриев театры резко ғына сайдашқа айленіп қойған. Салават ай біздің директор шекелдейінді ол. Мәктепте тыңламаған балаларын директорға алып барсалар, біздің ұшырақта Салават айының бақшасына әшілерге. Егітлер, бізге аттестат алыр үшін финалығына жеңесі қалды. Финалны нешік жеңергесің? Мұны енді жеңген кішіден сұрға керек. Сәлем, Айдар Шоярд. Сізні юғары лиги чемпионы Айдар Гараев сәлемли. Дуслар, Татар лигасын жеңір үшін самое главное Татар болырға керек. Оңыз ме? Хотя, сізде андай проблема жоқтыр енді. Шоға көре алға, біз болдырабыз. Леха, Дима, сезон бойы тырышып келдік, һәм бүтінісі де зірреге. Шолай. О, білем нешлерге. Дима! Дима, нәрсе эшледің сені? Құрбан шалып шықтым. Әбі айта тұрған еді, ішің оңышты өтсін дейсің башта құрбан шалырға керек deyip. Шулай олғаш, жеңеміз! Кеттік! Көз алдығызға кетіріңіз, рус эстрада артистларының концертлары татар концертлары көбі өтсе. Хөрмәтле дуслар, хәзер инде безнең сәхнәбез түрендә Россиянең халык, Башкортстанның атказанган артисты, моңлы сандугачыбыз Филипп Киркоров. Сәлам, Казан! Баянда ижатташ дустым, якын дустым Ринат Валиев. Бэк вокалда мүләем кызыбыз, шивер кызыбыз. Дусларым, записка язырга онытмагыз. Һәр бер запискагызны укырмын, карармын. Миннән бик матур бүләкләрдә каралган. Ә инде киләчәк җырга күчкәндә Луиз Янсуар сүзләренә Альфред Икшембетов музыкасы белми идем. Белмидем, һәр җыр сайын баш иясен. Саф клубның сәхнәгә менәсен. Фотога düşəsən. Бәлеш белән гримеркада шәйшәсен. Бэк вокалның җырлап торасың. Белмидем, белмидем. Истәлеккә миннән календар. Филипп Киркоров. Белмидем. Сириннәрне күрдем, сине мәхәббәт кәтердем. Син чәчкәләр аша, сиңа тәхияләр үрде. Менә Лия финалны җиңәчәкбез икән. Мин сиңа өйләнәм. Нәрсә? Ник инде менә Айваз ай безнең алып баручы булачак. Сез бит ризаймыгыз? Шуның өчен хөрмәтле жюри әгъзалары, әйдәгез инде Айваз абыйга тагын бер шабаш күстик, Дога кылыйк без, бәхет китмәсен. Догалар кылыйк, өмет китмәсен. Дөрес юлда, мулларым. Дөрес юлда, Радик, дөрес юлда. Ассаламуалейкум, Казан! Узлар, мен хәзер дөрес юлга бастым, Тиздән азанда минем тавышым белән әйтеләчәк. Гамир хәзрәт әйтә, кеше әйберенә бер кашын да тиергә ярамый ди. Ә минем алай эшләгәнем дә юк. Без давай. Дөрес юлда, мулларым. Дөрес юлда, Радик, дөрес юлда. Беләсезме, берәр кеше белән ызгышларыгыз, талашларыгыз бар икән, мөмкин булганча дуслашырга тырышыгыз. Николай Радик, сез хәзер Фирдус белән дуслармыни? Мөмкин булганча, димулларым, мөмкин булганча. Дима, туйдырдың инде Элвин Грей белән. Сезон буе шул пародияны күрсәтеп чыктың бит. Ну сездән юк бит, егетләр, нишләтим соң юк сездән. Либо хәзер, либо бер кашанда.
Сәлем, қадірлі достар. Әйдә Шаярт. Сөзімні сразу претензиядан башлайсы келе. Хөрмәтле жюри әгъзалары. Нишләп финалда сабалар күренмәй? Не порядок? Рөстәм Нургалиевич, без сезнең сүзләрегез белән нәкъ килешәм. Бу сорауны Айвазга бирә кирәк. Ул хайван бөтерсен, без бетерде белә. Рөстәм Нургалиевич, мин Гөлназ Сафарова, моның белән әлбәттә килешәм. Минем сабалар фаворитлар иде. Алар белән сәхнәгә чыгыш ясасам, алар финалга точно үтәчәкләр иде. Мөмкин булса, мине вообще туктатып булмай. Җитте Гөлназ, молодец. Ну, молодцы, конечно, жюриде гаделлек булырга тиеш. Ну, Айваз белән сөйләшеп бетерәбез. Ого! Леха, синде де бірер пародия бар ма әллә? Әлбәттә бар. Сәлам, достар. Ничего себе! Син тракторист Василийга пародия күрсәтә беләсең, что ли? Әйе. Выпил С2H5OH, сел на Ниву, рассель маш на ДТ, Дом 500, Т-150, покормил перед этим поросят и пошел зять пахать, молотить. Салам, достар! Мына өзіміздің Крашен командасы финалға шықты дегеш, трактор белән килергә булдым. Әлі сіз жырладыңызмы? Жырладық. Бейдіңіздәме? Бейдік. Кончайте былай финалда өзіңіз генә жырлауды. Давайте менің белән вместе веселее. Китте! На-на-на-на-на! Бергәләп! На-на-на-на-на! Дуслар, бергә! Уен гына түгел бу безнең тормыш, эшеңдә ни булса да шаяртырга тырыш. Әгәр каты теләсәң, хыялчынга аша, әйдә җырлыйк бергә көрәшеннән. Бүген финалда, на-на-на-на-на, финалда, на-на-на-на. Рәхмәт, дуслар! Крашеннәр җыелма командасы! Салават абый сразу елмая. Данир елмая, Алмаз елмая. Айваз, Илшат абый. Биш елмая торган Смайл. Котлыйба! Бу егетләр, ничек дип әйтим икән, булар яшьлегендә әлбәттә үзенекен Зәйбис әйтте бит, яшьләр дип. Белмим, бу яшьлек кенә түгел, буларда зирәклек тә бар, бу егетләрдә, юморда үз урынында. Инде мин икенче тапкыр бер сүзне әйтәм. Һәр йортта да хуҗа, илдә дә хуҗа булырга тиеш. Шунысы һәр командада бер лидер булырга тиеш, аңа беркем үпкәргә тиеш түгел. Но монда лидер бар. Дима, син лидер. Молодец. Дуслар, котлыйбыз сезне 5 елмая торган Смайл. Алкышлар белән озатабыз сәхнә артына. Икенче бәйге сораулар. Жюри әгъзалары командаларга сораулар бирәләр. Шул сорауларга күлке җавап кайтарырга кирәк. Кемнең җаваплары кызыграк була, шул җиңә. Башлап җибәрәбез. Безнең 5 сорау һәм инде менә 5 җавап командалардан. Башлап җибәрәбез. Әйдәгез, кем беренче? Айваз, әйдә синнән башлап җибәрәбез. Синең соравың бармы? Айваз Садыров, беренче сорау. Рәсәйнең футбол буенча җыелма командасының чыгышын барыбызда күрдек, беләбез. Һәм инде без генә түгел, барлык Рәсәй халкы нәтиҗә ясады. Алыштырырга кирәк тренерны, алыштырырга кирәк капитанны. Татар танылган шәхесләр арасыннан кемне Рәсәй җыелма командасының тренеры һәм капитаны итеп куеп була? Һәм ни өчен? Рәхмәт. Мөнир дип кенә әйтмәгез. Так, Тукай.
Әйдәгез бергә. Сибгатуллин Фикрәт. Сибгатуллин Фикрәт. Ул ни Данир, ни Айваз. Икенче елга чемпион калсыннар өчен тренер һәм капитан кем булырга тиеш? Салават Закиевич, чөнки ул бер сарай хайваннарын тота бит. Аларны тоталар. Рәхмәт Айваз, бик кызык сорау булды. Дәвам итәбез. Данир Сабиров. Мин инде үземнең эшем белән бәйле сорау бирәмен. Эстрадабызда бик күп кенә артистларны күрсәттем. Тик нигәдер концертларымда Рөстәм Нургалиевны күрсәтергә куркам. Нишләргә? Крашеннар. Эстрадабызда бик күп кенә артистларны күрсәттем, тик нигәдер Рөстәм Нургалиевны күрсәтергә куркам. Нишләргә? Крашен булырга. Нам нечего терять. Зәй районы. Эстрадабызда күп кенә артистларны күрсәттем, тик нигәдер Рөстәм Нургалиевны күрсәтергә куркам. Нишләргә? Данир, беләсеңме нәрсә? Әйтергә куркам. Салават абый, әйдәгез сезнең сорауны тыңлап китик. Каршы алыгыз, дуслар. Мин шуны аңладым, җәмәгать. Хәзер авылда пишән чабы шук, 9лы шалгы белән, теге түк белән китереп аталар, теге кыларас жукны теге ведрога керосин салып, шунда аларны үтерә торган, җыя торган, берәр икешәр ведро кыларас жук җыела иде. Хәзер берсе дә юк. Менә әйтегез әле, авылның нинди яме калды хәзер? Монда инде зал җырлый. Авылның нинди яме калды хәзер? Мәскәү. Авылның нинди яме калды хәзер? Вот такие ямы. Яме. Игра слов. Да, оригинально. Мәскәүләр бездән инде ямалар күрәләр. Аларда бит яме юк. Әйе шул. Авылның нинди яме калды хәзер? Салават Закиевич, менә ипигә сөт өстә ягасың бит. Өстенә варенье ягасың бит. Аннан песок сибәсең. Менә шуны ашый башлыйсың бит. Менә шушыннан җалап алгач иң ямлысы шул була. Авылның нинди яме калды хәзер? Авылның яме бурыч дәфтәре. Бар. Яхшы. Теге бар бит бер ничә градус секундка инде отклонение. Кибет яна икән авылда. Авылда кибет яна икән. Беркем сүндермәйди теге дине. Теге дәфтәр янсын дип, теге бурыч дәфтәр янсын дип. Салават абый, зур рәхмәт, бик кызык булды. Дәвам итәбез. Илшат Юнусович, сезнең сорауыгыз. Чынлап та бөтен жюри әгъзалары монда эш турында сөйли, миндә эш турында инде менә безнең Россия телевидениесе бөтен программалары бер үк турында, яңалыклар юк, яңа программалар юк. Менә минем кисәдә 30 мең бар. Нинди яңа проект тәкъдим итәлегез? Күрдек инде без 30 меңгә төшерелгән проектларны. Рәхмәт бик зур, Илшат абый, дәвам итәбез. Һәм инде Шәкүр Алмаз Курбанов. Хәерле кичләр, барыгызга да яңадан. Минем сорауым урысча әйтәләр ничек, основан на реальных событиях, чын вакыйгаларга нигезләнгән, әйе. Яңа җыр яздырган идек. Җырның исеме Салават абый дип атала. Аңа тиздән клип төшерә башлыйбыз. Салават абый бу клипта катнашсын өчен ни эшләргә кирәк? Мәскәү.
Сұрау, пожалуйста. Салават абый катнашсын өчен клипта ни эшләргә кирәк? 30 мең. Иршат абый, биреп торыгыз әле. Димитрий. Салават абый клипта төшсен өчен ни эшләргә кирәк? Барып, тиресен түгәргә. Крашеннәр командасы булды бу. Зей. Салават абый клипта төшсен өчен ни эшләргә кирәк? Син шул хәтле матур сөйлисең, неме? Татарча да беләсең инде. Ну, җырыңның рәте юк. Одним словом, рэпер. Раунд. Так, крашеннәр. Салават абый клипта төшсен өчен ни эшләргә кирәк? Ну, әйдәгез, үзем сөйләшеп карый. Ярый, зур рәхмәт. Зур рәхмәт барлык жюри әгъзаларына, зур рәхмәт барлык командаларга. Сораулар бәйге өчен нәтиҗәне карыйбыз. Барлык игътибар жюри әгъзаларына. Һәм инде нинди смайлар куябыз. Тукай районы җыелма командасы. Салават абый елмая. Айваз елмая һәм Данир елмая. Бер смайл Моңсу, дүртесе елмая торган смайлар. Давам итәбез. Мәскәү, понаехали. Сораулар бәйгесе. Елмаябыз, елмаябыз. Барысы да елмая торган смайлар. Зей районы, Зей әбисе командасы. Алмаз елмая, Иршат абый, Салават абый елмаялар. Барысы да елмая торган смайлар. Һәм инде крашеннәр җыелма командасы. Алмаз елмая, Иршат абый Моңсу смайл, Салават абый елмая, Айваз елмая. Данир уйланып калды, нинди смайл күрсәтер микән? Тамашачылар, әйтегез әле, нинди җавап булды иң кызык? Крашеннәр командасы ошадымы сезгә, тамашачы? Крашен булырга кирәк. Дип минем сорауга кызык җавап бирделәр. Елмая. Елмая торган смайл шулай ук. Әйдәгез экранга карыйк. Хәзерге вакыттагы нәтиҗәләр. Менә безнең лидер Зәйбисе командасы, аларның 10 смайл һәм 2-3 команда икенче урында баралар. Менә хәзерге вакытта шундый нәтиҗә, дуслар. Безнең алда әле 2 бәйге. Иң зур рәхмәтебезне Татарстан Республикасы Дәүләт Советы рәисе урынбасары, Татарстан Республикасы Президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссияның рәисе Әхмәтов Марат Готовичка белдерәбез. Алкышлыйбыз, дуслар. Шулай ук Агроинвест идарә компаниясының җаваплылыгы шикләнгән җәмгыяте генераль директоры Сөлейманов Рәис Әхмәтовичка. Нәкъ менә, рәхмәт, нәкъ менә аларның ярдәме белән бүгенге уеныбызның җиңүчеләре 100 мең сум күләмендә акчалата бүләк кабул итәчәк. Зур рәхмәт. Алкышлыйбыз. Киләсе бәйге музыкаль клип дип атала. Музыкаль клип. Без командаларга бирем бирдек. Төрле җырны, музыканы сайлап, шуңа видеоклип төшерергә. Кызык булырга тиеш. Безнең шаяртучылар татар эстрадасына чыгарга өмет бар микән? Әйдәгез бергә карап китик. Башлап җибәрәбез һәм беренче команда Крашеннәр җыелма командасы. Крашеннәр. Хөрмәтле дуслар, безнең клип «Эзләгән табар» дип атала. Син мине эзләмә, эзләр ярак калды. Без үткән юлларга аппак карлар салды.
баштан кезгегелер сулды күрешер кеннерine кәккүкте юрамас мәхәббәт шахиты яқты йылдыз янмас izleme mini zinhar izleme minim izlerini seni güzelleme kaybolsar indi o sırlı kişiler yanarmaz kabat süngen ikizler yuvaldı güden saklayamadım seyu kaderin sınılav aldın izleme mini hazır min yorak geçir olmaz yaralı yere İzleme beni, zinhar izleme minim izlerini seni güzelleme kaybolsar indi o sırlı kişiler yanarmaz kabat süngen ikizler yuvaldı güden saklayamadım seyu kaderin sınılav aldın izleme beni hazır min yorak geçir olmaz yaralı yere Hürmetli dostlar, sizin karşınızda 2021 yılının şahitçi Sabantuy Batırı Военком Вадим Шрыков hem призывник Дмитрий Baranov hem biz birge Kirashinlar Jilma komandası. Rahmet! Kirashinlar Jilma komandası zor rahmet. Hazır qarşı alabız To'qay rayoni Jilma komandası. Hadi sonra akşamda тұрмын. Ulan, жеңіл каникулдарың oldu uzarasın. Әбейім қар. Ты чё? Мен ведь вакцинацияға жазылдым, менің Дубайға шасы бар. Ауылда вакцинация керек түгіл олым. Сөзім бітті. Ne işin deyip sıramam Öçrattım da yarattım Sina aşık bulganımna Sizmişi de kolgamam Nişikene tırırsam da Seni unuta olmadım Hazırımda sensiz yaşayıp Olmağını anladım Senin sundu tutalışım Yürek seni üzüldü Niye şimdiyim sıramı Yaradan bitti gitti Sen benim sundu tutalışım Yürek seni üzüldü Niye şimdiyim sıramı Yaradan bitti gitti Bir haber gelse eğer Sen yaşayan taraftan Yaxşı kayıp bilen tulub Kızarıp ata her tan Nişikine tırırsam da Seni unuta olmadım Hazırımda sensiz yaşayıp Olmağımı anladım Sen benim sonlu tutalışım Yürek seni üzüldü
сұрама, яратам бәтті кетті. Сен менің соңғы тоқталышым, жүрек сені өзекті. Не үшін деп сұрама, яратам бәтті кетті. Yürek seni özütte. Ne için diye sırama, yaratan bitti gitti. Senin sonlu tutalışın, yürek seni özütte. Ne için diye sırama, yaratan bitti gitti. Senin sonlu tutalışın, yürek seni özütte. Ne için diye sırama, yaratan bitti gitti. Нәрсе улым? Жей бітті, қайтасың ма? Қала? Yok әтей, мен қала. Тукай жиылма командасы, Тукай районы. Хаминде қаршы алағыз, Мәскеу, понаехали! Muhterem dostlar, biz идәлеге клипті түшірір алдынан татар эстрадасының жырларын, клипларын қорап шықтық. Һәм бик күп жырлар әниләргә багышланган икән, әтиләргә багышланган жырлар юк. Шуңа күрә игътибар экранга. Өзің дә білесің бит. Сезмейсің бе ана? Мен бит біраз әші түгіл. Өзі сүздің қысқасы. Әтияра, мен кеттім яма. Өзі сүздің қысқасы. Йөрисің шунда. Сен минем янда гына герой. Неге әнә Саматка минлегеңне күрсәтмәдең? Вакыты җитмәгән. Вакыты җитмәгән. Соң булып куймасын. Нигә калгаласың аны? Бик син бит барыбер карамыйсың. Мин бит тыңлап ятам. Әтиләрең көчле халык, син исеңдә калдыр. Әтисез кеше дөньяда булмагандыр. Өйрәтте ул миңа саннарны, әти миңа күрсәтмәкче булды дөньяларны. Қара! Я улым! Ушоймы сиңа мында? Ул гына да түгел әле улым. Мин сиңа хәзер Мәскәү күрсәтәм. Әти белән кызык һәр чак, бу хәлләрдә һәркем үзен таныячак. Яралаштан сыман үтте китте балачак, кемгә күбрәк кызык, һәркем аңлаячак. Улым, анда пакетта шәмәхә савытта попкорнка бардыр. Чыгар әле.
Buldu. Tanışta şayardım oğlum. Popcorn gibi olmanda mı? Oy. Bu tağanman. Nate! Әти баласын үйрәтә, барсына. Проблемадан да қашмасқа, яқынларны да сатмасқа. Барлық хәттә дә ират булып қалырға. Әйн мөхиме сабыр булырға. Düz ulan, düz. Düz almaymışsın. Hadi sağlar ana. Düz ulan, düz. İkinci yolu bilirsen, nişik meni anana satırga. Hop, ne istep koşup oturasın ha? Şıgılaydı, ha otanmış şaba. Әтиләрің көчле халык, сен исеңдә калдыр. Әтисез кеше дөньяда булмагандыр. Ничек көйем көйләп, чыдарга барсына, аңларсың син аны, әти булгач кына. Улам, кил әле монда. Кімніңдір ертең ертіп бәйрем? Әйе, чөнки бүген минем улымның туган көне. Вакыты килеп җиткәндер, улым. Әти, білесіңме? Бигрәк тәмле икән бу нәрсә. Кем өйрәтте дисәләр? Я ничек? Рахмет. Поехали, КВН командасы! Рахмет! Зур рахмет! Мәскәү понаехали командасы һәм инде каршы алабыз Зәй районы Зәй әбисе! Инде без гадәт буенча каршы алыгыз. Әбиләрнең була төрлесе. Рәхим итегез. Ношараби, яу, 68 яшь кенә. Урта пәнәше, югары пәнәше белән түбән пәнәше арасында. Ношараби, яу, эй. Onun turunda лучше синләштек сатма. Ношараби, җәй көне оныклары каникулга кайтмый. Ношараби, Элвин Грей концертында шиней би. Ношараби, сарыкның җынын үтә кашы белән алмый. Ношараби, кыйнарга көче җитмәсә, ул сине каргый. Ношараби, мама, минем әтинең әдисе, февральнең 29-ында туган. Может, мартның бересе, яши ул авылда бабай белән бергә. Бабайга бик авыр йөри ул мәчеткә. Бөтен авыл халкы минем әбидән курка. Яшьләр качып бетә, әби чыккач клубка. Сабан туйда быел батыр булып калды. Аңа каршы көрәшергә беркем дә чыкмады. Пенсияне почтальон әбиемә кертмей. Ул аны кыйма өстеннән баскычка ташлый. Авыл буйлап Ношараби матайда чаба. Күрше тракторыннан бензин урлап агыза. Тиресне Ношараби бакчага ие. Үз бакчасына түгел, күршенекенә. Председатель сүз әйтмей, тыныч кына йөри. Син мине глава иттең ди. Рәхмәт сиңа әни. Ношараби, сыйыры куркып 3 ел көтүдән кайтмый. Ношараби, Елан күрсә аны аяк белән таптый. Ношараби, күрше әбиләр телевизор карарга кермей. Ношараби, хәерне җыеп аланы бер качан бирмей. Күктә яшеннәр уйный, ишеп яңгыр ява. Бакчада бабай шу бутый, әби кушкан аңа. 20 елга ул әбидән яшрәк.
Аңа каршы сүз әйткәнгә теше сирәгрәк. Начар әби пешергәндә авылны сасыта. Чөнки любой ризыкны туңмайда ул кыздыра. Бәрәңгесе сызык белән пешкән ишәгесе. Ашка мулла атлап килде, эскорида китте. Ментовской УАЗ тора би гаражында. Участковыйдан җиңгән ул кәрт уйнаганда. Капитан погоннарын умрып күлмәгеннән. Ике алтылы шәпәгән, битенә төкергән. Начар әбинең зур даны дөньяга тарала. Хәтта чигәннәр авылны читтән урап уза. Аны белмичә кыш бабай ялгыш кереп котлый. Әнә хәзер яңгыр астында бакча утый. Начар әби, төнлә зияраттан җиләк җыеп йөрий. Начар әби, кликухасы үгез, исеме Гайни. Bir yaktan qarasam kükür, ikinci yaktan bir de ayanış. O elek bik eybet oba bulgan, özgergen çiğdimin pensiya ala başlağaç. Начар әби, аның өстеннән кошлар да очмый. Начар әби, тулы айга бүре булып улый. Начар әби, кеше яшелчәсен урлап шәһәрдә сатып йөрей. Начар әби, әстәгъфирулла, биллаһи. Эй, начар әби, ул кашандыр әйбәт әби булган, Ләкин аны кечкенә пенсия бузган. Начар әби, Ярый әби борчылма, барсы да әйбәт булыр. Әби, Әби. Зей районы, Зей әбисе командасы. Әбиләрегезне яратыгыз. Зей районы, Зей әбисе КВН командасы. Көчле кышлар, барлык видеоклипларга, барлык командаларга зур рәхмәт. Алкышлыйк, дуслар. Һәм инде хәзер бүтән игътибар безнең жюри әгъзаларына нинди бәйге куябыз командаларга. Ике смайл, елмая торган смайл һәм моңсу смайл. Кемгә кайсысын? Ошадымы, ошамадымы? Әйдәгез киттек. Крәшеннәр командасы. Видеоклибы. Елмаябыз, барысы да елмая торган смайлар. Крәшеннәр командасы 5 смайл, дуслар. Давам итәбез. Тукай җыелма командасы. Тукай районы. Алмаз елмая. Уйланабыз. Айваз моңсу смайл. Так. Илшат абый елмая. Салават абый елмая һәм Данир. Данир уйлана һәм... Нәрсәдер әйтмәкче була? Салават абый әйтмешли, если что, иң хайваны Айваз инде безнең. 4 смайл елмая һәм берсе моңсу. Һәм дуслар Мәскәү понаехали командасы. Алмаз елмая. Әтиләр турында видеоклип. Уйланабыз. Салават абый моңсу смайл. Айваз моңсу смайл. 2 моңсу. Илшат абый елмая һәм Данир. Мәскәү елмая. 3 смайл елмая, 2 моңсу. Һәм инде Зей районы, Зей әбисе командасы. Алмаз елмая, Айваз елмая, Илшат абый елмая, Данир елмая һәм Салават абый елмая торган смайлар. Давам итәбез. Соңгы бәйге музыкаль финал. Бу сезонның 20-нче елда башланып киткән сезонның соңгы сүзе, соңгы җыры. Ничек командалар зур форма, драматургия ясый беләләр. Карыйбыз, дуслар. Беренче команда Крәшеннәр җыелма командасы. Алкышлар белән каршы алабыз.
Дуслар, сіздің барыңыздың да «Кавказский принцы» фильмін қарағаныңыз бар. Ол фильм Татарстанда түсірілсе, менә бұлайырақ болар еді. Яшеймін ауылда, көрген юк мужик. Шуңа күрә башта, булғалы бізік. Йөримін Казанда, егетлер күзләп. Никтер карамыйлар, мин бит билерәк. Шул вакытта Жабраил йортында. О, Шурик, ничек хәлләр, ничек килеп җиттең? Аллага шөкер, Аллага шөкер. Карале, Шурик, син Казанда ничә бирисең вообще? Минем бит күптәннән татар туенда гүләйтеп карасым килгән иде. Ниһаять шакырдылар менә. Жүләр барма, күрәсең инде шырра. Туйда сугыштыңмы әллә? Юк, подвязка тотты. Подвязка тоткач әйбәт бит инде ул. Менің кәләшнең ботында килеш тоткан шу. Монсы начар булган. Карале, нишләп сине Шурик дип йөртәләр? Мин бит шуруповертлар сатам. Макита? Не откажусь, салайда. Карале, Шурик, бер элеккеге юланы үтәргә иде. Кызны урларга кирәк. Нишләп мин? Мин бит гади банкир, кешеләргә ипотека биреп утырам. Минем ямьле 30 ел гомеремне урларга булдырдың. Нидер кызны урламыйча торасың монда? Әнә мин сиңа хәтта ярдәмчеләр дә чакырдым. Бомбарбия. Кир коду. Нәрсә ди ул? Тамагачта ашыйсы киләдәй. Әйдә, Шурик, киттек, мин сиңа бау бирәм, урларсыз кызны, давай. Әйдә. Карале, Рифат, синең дә быел заказлар юкмы? Әйе шул, әллә нинди эшләргә алына башладык. Егетлер Фирдүс шалтырата. Ала? Ага. Все, аңладым. Так, егетлер, шабашка бар, эшлибезме? Эшлибез. Нишлисез? Так вот, Фирдүс шалтыратты, Элвингра Казанга керә, кертмәскә кушты. Юкса жүләрләр мисың? Ул битен вертолет белән чыгып кергәнди. Так, кызлар өчен бит хәзер вакцинированный булырга кирәк. Әйдәгез сүзем кадыйм. Әзерме? Спирт? Самого. Күбрәк када. Авыртмас микән? Юк, Рифат. Кышыткан шаккан кебек кенә булачак. Сәлам, Казан! Широка река, глубока река, не доплыть тебе с того бережка. Вадим, или күрсәт кая синең арт битең, или хәзер умартабаннан кадыйм. Eskirәшін жігітлер, сәлгімейбіз бір кімге, бірден бұлай қай шақта, бұй ісімні ертіге. Рифат, шалтыраталар, ал не трубкаңны. Әйе, Салават абай. Тыңлыйм. Бағана отыртырға. Килем. Трамбовка кирәк. Трамбовка була. Так, аннар отырдыңыз бағанағыз, найдагыз. Улара кирәк кызны, киттік тизрәк. Шул вакытта Жабраил йортында. Кайда йөришсең инде бу иптәш Асах бе? Кызны алып киләр бит хәзер. Яратканым бер генә, гашык сиңа гөлемә, җаныккаем гомергә. Булса иде
Жетті. Қайда жүресің дейіп тәш Асақов? Қызын алып келер қазір. Тігі мен тілегені сөйледі өзім. Аның фамилиясы да қатты сізнікі шекілі. Асаева. Ой, Асаева дейм, Асақова. Өзі риза мысың? Риза, аның енді соңғы вагон. Не, қорт мұны? Қорт түгел, ол просто проводница болып ішлей. Ана, как раз үзлері де келер бұғайын, ана. Міне, Иптеш Асақов, сіз тілегенше эксклюзивный қызын ұрладық. Крашен қызы Нина Асақова. Крашен? Барышыл Мариалина Натуша Әткәйәнге Ивандарай Сізні сыймасқа қоша Шипершыл Мариалина Натуша Әткәйәнге Ивандарай Сізні олмасқа қоша Шипершыл Мариалина Натуша Әткәйәнге Ивандарай Сізні олмасқа қоша Hürmetli dostlar, sizin için çıkış yasadılar Tatarstan'ın kızın artisti Rişat Tıkvadulli. Tatarstan'ın kızın artisti Vadim Zakharov. Rifat Zaripov obrazında Artur Yamikullin. Eyda güzeli alkışlı gözlerine. İyi dostlar, bu tırmışta her kimge öz yolun, öz kişisini tabarga kirek. Bizden көп milletli Tatarstanda mını işler için barlık mümkünlükler de var. Юморның dini hem milleti yok. O bizni birleştire. Tatarlarda Başkır güreşinler Marişuvaş Ruslar Ermenler Biz birden Güçlü jiller ise de aranımız almay Bu sezonda tatlı bir gün dostlar Seyebilsin Meskow Tupaylar Finalda Шығыш жасау өзі бик зор бәхет ол Әйдә шаяр Әйдә шаяр Ойын мәңгіге Қалыр йөрәкләрдә рәхмәт сезгә Әйдә шаяр Sizning bilan bir sezon bo'yi Kurashchilar Jilma komandasi. Kurashchilar Jilma komandasi, kuchli qushlar. Qarshi olamiz Zey rayoni, Zey abisi komandasi. Bizning әкият мәхәббәт турында. Яшаган булган Альфред исемле бер батыр. Ну богатырь инде, короче, урысча. Һәм аның сөйгән ярын Кощей урлап алып киткән. Җылаган Альфред, җылаган, һәм аннан соң үзенең сөйгән ярын коткарырга булган. Шапкан ди ул 3 көн һәм 3 төн. Аннан соң әйләндергән, 3 көн җыйган, шүмәләгә куйган, 2 көн ташыган. Аннан соң бәрәңге бакчасын курт баскан, шөгендер эше, салам ташу. Короче, сентябрьдә эше биткән, чыгып киткән ди бу бәхетен эзләргә. Нинди караңгы урмансың бу? Карале, агачлары да гел нарат кына, үләне дә гел обага гына. Нинди урманга килеп эләктемсең мен? Наратлы абага урманында син үскәнем. Нинди авыл булсын бу? Соңында бит бер генә үй.
Сен Уфа шәһәренә барып, перепис документларын күтәреп кара. Бу авылда 25,000 кеше яшәй. Кит әле. Һәм бөтенесенә шипши башкорт. Шулаймы? Қаралы, опа, сен кімсің? Баба Яга? Бигрәк сәйір исем. Соң сәйір түгел инде. Былай мен Валентина Ягаевна, Мари кызы. Білесің бит инде татарларның кушамат тагырга яратканнары. Шулай. Қаралы, опа, мен қойсаяққа барайым, сен айт инде. Анда? Или мындамы? Ярай, рахмет апа, сау бол! Қанды урманнар оша, чопқан таулар оша, елғалар гизген. Түлкілер аны ит білән сыйлаған, күгәршінлер аңа көкейлерін қыздырып ошатқан, әжінлі жанлықлар аңа салқын болғанда жүнлерін берген. Тик суқыртышқанлар ғына бір ерден де көрсетмеген. Ул кротлар мәзәк жәнліклерінде алар, менә бір фойдасы да тимей, жир астында яталар, ни сәлем, ни привет, ни пока жоқ, әйме. Бигрәк асоциальный жәнліклер. Тоқтағыз әлі, әйдәгіз әлі, әкиет кейлері қойды. Апа, исәнмісіз? Исәнмісіз? Сіз кім? Мен Асаф Валиев хатыны. Кит әлі, юқны сөйләм, Асаф Валиевтің хатыны юқ бітәнің аны бүтін кіші де біле. Сен әкиетте бит. Мында любой әйбірні ойлап шығарға була. Мында нәрсе эшләп йөрисең? Трамвай көтәм. Син кем? Мин Альфред, апа. Біләсізме? Кащей минем сүйгенімні ұрлады. Минем güzelimni күрмәдегезме, а? Урманда күп кеше йөри инде. Фотосы бармы? Бар. Менә. Бу сиберме? Моның бит алгы тешләре дә юк. Нәрсе нормальный бит инде. Ул бит елмайганда гына күренә. Мен аңа елмайырга кушмыйм, ул гел серьезный чырай белән йөри. Ярый апа, рәхмәт, мин киттем алайса. Сау бул, сау бул. Сау бул апа. Җилләр исә, яңгырлар ява. Альфред Кащейны сугышырга чакыра. Дима! Кащеев! Чыгайда сугышабыз! Дига кырасың. Син кем? Мен аның урынына калдым. Мен аның әбисе Элеонора Кащаева. Дима кая? Дима Питерга китте. Анда бит футбол бара хәзер. Күрмәдеңме туры эфирдан Бузованы жылатты. Мен сені утрам хәзер, давай сугышабыз! Алай гына мине җиңеп үтерә алмыйсың. Син беләсеңме минем үлемемнең кайда икәнен? Юк. Туйдан калган иске сандыкта яңа кара носки ишендә иске кошелек. Иске кошелек ишендә матур итеп төрелгән молоко пакеты. Молоко пакеты ишендә ир-яңа кулъяулык. Шул кулъяулыкка төрелгән Актаныш таңнары гәҗите. Актаныш гәҗите не минем пенсия төрелгән. Үлем минем пенсияга тигән кешегә. Каралы, син буларны ник сөйләдең соң миңа? Мен синең стреңе белдем бит хәзер. Әйдә, сугышабыз. Әйдә, сугышабыз. Эй, аның аякмы? Жул дисеңме? Аяк асты тутырык шишке. Шушы урман юлына асфальт сала алмадылар инде. Мамадышта кебек. Кая барасыз? Салават Зәкиевич кашка. Сарыгы эшбәрән китергән исем куштырабыз. Нинди исемнәр кушасыз? Рифат, Данир, Кара таплысы Радик бугай. Әйдә безгә ошка барып ошап кайтабыз. Гармуныңны ал. Ярый, алайса әйдә киттек. Бу көнне Батыр үзенең мәхәббәтен таба алмый. Зато Салават Зәкиевичнең төркемендә өр-яңа өчбәк вокалистка һәм Альфред Якшымбетов барлыкка килә. Хөрмәтле дуслар, без гади авыл кешеләре, гади авыл әбиләре. Мөһим эшне башкарганда без читтән ярдәм эзләмибез.
Біз үзебезден кішібізге ышанып, үзебіз башқарабыз. 2 сезон сізні тырыша күлдірді. Зея Бисе командасы һәм Татарстанның от қазанған артисті Фикрет Симғатуллин. Зея Бисе, Зей районы дуслар, көчлі оқушылар һәм Сибгатуллин Фикрет. Давам итәбез. Тағын бір музыкаль финал. Қаршы алабыз Мәскеу Понаехали командасы. Muhterem dostlar, biz endi shim borliqdan tuzilgan әкие тәqdim etamiz sizga. Rahim etib qarag'iz. Burun zamanda yaşagan ди bulgan ди bir qarт. Ул шундый көңелле булган. Хәтта аның малайлары да берсе алып баручы. Гип! Ә берсе КВНчик булып үскән. Ярый улларым, ней, сіз біләсіз, минем абыйым Игзәк бар, һәм ул дөньядағы бүтін юморны бітірге телей. Ә нишләп ул шуның кадәр юморны яратмыйсың? Чөнки ул Мунча ташында водитель автобусы булып гомер буе эшләгән. Аңлашыла нигә юмор сөймәгәне. Ярар, әти, син бердә борчылма, без аны иртәрәк тотарбыз. Вип! Ура! Давай, әти, исән сау шушы мул табыннар артында шушындай туганнар, дуслар белән. Әйдә килсек. Аңлашылды. Туктале. Ә ничек без аны табабыз соң? Тынычлан, Фаил. Минем тәнемдә шәһәр картасы яз. Только шәһәрне төзи башладылар. Миңа сибирергә кирәк булды. Аңлашылды. Тәк, монда нинди нукта? Бу нукта түгел, бу родинка. Мин анда тудым. Әгерҗе, яратам сине. Күңелле? Так, монда бусы. Билдән аста нәрсәрәк монда синең? Анда Шамкайның мәзәкләре. Туда лучше не лезь. Всё, аңладым. Аңлашылды. Так, безгә бит менә монда барырга кирәк. Күлдермеш авылына. Әйе? Бигрәк кызык урында урнашкан әйбә. Әйдә киттек Күлдермешкә. Әйдә! Шул вакытта злодейның өендә. Менә Татарстандағы булган юморны менә бу сандыкка тотырып чыктым. Менә бу Сафарованың татар җырында әйтә торган юморы. Менә бу Айвазның теге банкетта әйтә торган юмор инде. Менә бу юморның остасы Данир Сабировның юморы. Я, Данир, эләктеңме син дә? Син атаса юморның дә. Әлегә белмим, лучше дөресрәге мөрәҗәгать итсәгез, юмористларны укытып чыгарган атасының атасына. Хәзер закинчның шуткалары менә бу. Салават Заки. Кулын суза. Убергә кушам әллә ул? Юк. Бәрбәкы тәрт. Кызык! Кара! Күлгәндән аңа начар була башлады. Күбрәк көлергә кирәк. Көлергә кирәк. Ютәлләмә, көлергә кирәк, Шакур. Күл, күбрәк көлергә кирәк. Алла ишәк булды мин булмаса. Күл. Күбрәк көлергә кирәк. Җиңдек. Юмор құтқарылды. Һәм бу юморны саклап калыр өчен әлеге сандыкны
Әйдә шаяртқа қолдырға керек. Мәскеу. Понаехали командасы. Москва командасы понаехали. Алкышлар, шундый артхаусный постановкада корап чыктык. Музыкаль финал. Давам итәбез, дуслар. Тагын бер музыкаль финал калды. Ул да булса Тукай җыелма командасы. Әйдәгез, җыелышып көчле алкышлар бирик. Хөрмәтле дуслар, 2021 ел Тукай районы өчен бик мөһим. Уйлап карагыз. Габдулла Тукайга 135 ел, Тукай районына 45 ел. Татарстанда туган тел һәм халыклар бердәмлеге елы. Шул сәбәпле без үзебезнең чыгышыбызны Тукай әкиятләренә багышларга булдык. Борын заманда, нәк Казан артында, татмак булмаган җирдә, сез уйларсыз Аксубай, ләкин төп урыны Кырлай. Түм кара урманнары, Wi-Fi тутмас җирләре, шул җирдә яши карале, ул да булса шүрәле. Мин шүрәле, исемем Шамил. Урманда мин яшим. Мөгез қойып китте, хатыным Зөләйха. Ләкин мин бердә борчылмыйм. Урманда бүрәнә, һәрбер җирдә ята, аларны кытыклыйм. Ничек син, газиз урманым? Кайын имән шымыртларым, тиеннәрем, кірпеләрем. Нәрсә кышкырасың, шүрәле? О, кірпе, гөмбәләрең бармы? Юк, брат, мин завязал. Молодец. Күптәннән кирәк иде. Моңсу миңа нишләптер? Дустым да һаман килми. Кайда йөрим икән? О, шүрәле, сәлам! 2020 Қызық. Син алай-былай Сирен Байрамовтың туғаны түгелме? Неге? Шулай ук мәзәкләре имансыз. Нәрсә булды, ник шакырды? Беләсеңме? Нидер җитми менә монда. Күңелсез. Минем бит бүген туган көнем. Ә мин ялгыз. Соң киттек клубка. Әйдә, ничеге? Сәгать 6-да җыелабыз, күңел ачырбыз. Әйдә, киттек. Әйдә, сөйләштек, күрешербез. Шүрәле былтыр чыгып китә, әкиятебез дәвам итә. Шугаринг, шопинг, маникюр бер дә булышмый аңа, чөнки соңгы вакытта депрессняк аны ала. Өйдән әйберләрен җыеп, ире китте котырып, ә ул карылды бер ялгызы, алтын тарагын тотып. Минем тормышта син булдың хуҗа. Хуҗа. Бер кем түгел, тик син бер генә. Таптың үзеңә син нинди марҗа. Марҗа. Степанова Юлия. Бәре бөтерәм, бәре бөтерәм. Бәре бөтерәм, бәре бөтерәм мин аны. Хатын-кыз, тынычлан. О, мин бит сезне беләм. Сез бит су анасы. Юк, мин Алсу анасы. Гафу итегез, Алсу анасы. Карагыз, тыңлап тордым да мин сезне бик матур күренәсез. Шәшегез дә прикольный. Нинди краска бу? Нинди краска?
Кабан күленә бер шумган идем, хаман бетмей. Карагыз әле, менә сезнең ирегез дә юк. Сез ничек яшисез? Мин аның өчен кайгырмыйм. Минем бизнес бар. Нинди? Соң кибетләр шилтәре, русалка. Ого, мин бит анда яшерим. Сезнең минерал суларыгыз бик тәмле. Карале шура, нәрсә ул? Ринат Рахматуллинның концертлары монда уза икән. Югалган иде. Молодец, Ринат. Карагыз әле, сезнең бүген сәгать 6-да клубка барасыз килмиме? Минем дусның туган көне. Уйлап карармын. Уйлап карагыз әле, яме. Эссе. Әле утын кисергә шунда. Бәреп үтерәм, бәреп. Көне буе бу җыр башта калды инде минем. Бәреп үтерәм. Бүген сәхнәдә бер нормаль җырлыйлармы юкмы? Әллә җырлыйммы? Үтәсин үтләгемне, син генә аңлыйсың минем яшь йөрәгемне. Әйдә сандугач, үтәсин үтләгемне, син генә аңлыйсың минем яшь йөрәгемне. Ну, Фирдус абай, бүтән әйберне буздыгыз, әйдәгез текст буенча. Камай, эшне бузма давай, эшләр бетерик тә кайтыйк әйе. Мин Татарстанның атказанган артисты, мин монда агач булып тормыйм. Ник Илназ бак басып тора бит әле. Алла йөрәгемне, алла йөрәгемне, үтенәм ялварам, каршы килмә инде. Бүген минем 4 сабантуй. Әйдә, бак, киттек. Ну, Фирдус абай, туктагыз инде, ну, Фирдус абай. Ну, Фирдус, ну, Чабай, ичмасам Илназ да бак, Тукайлар да катнаша, сезгә ошыймы тамаша? Шул вакыт дискәтүктә. Менә ичмасам шәп! Ого! Мөгезләре дә минеке кебек караны! Мөгез пати! Урман инспекторлары, хайырлы кич. Эстәгъфирулла, монда явыз хукук бузучылар, напарник арткара кит. Моның турындамы ни? Алып куям. Нинди балта? Маскаларыгыз кая? Иптәш инспектор, нинди маска? Без бит әкият персонажлары. Рәсәй җыелма футбол командасы. Менә алар әкият персонажлары. Ярар. Монда ушаклар якмагыз, әйбәт кенә булсын. Все, әйбәт булачак бүтән әйбер. Кара әле, шур әле. Бер әйбер бар әле монда. Менә. Тизрәк барып булмыймы, ана? Балыгыңны киптерим. Нинди хатын? Шүрәле Шамил. Алсу анасы. Алсу анасы. Ярыймы сезне берәр коктейль белән суларга? Мин смузи гына эчәм. Официант! Смузи! Менә бу шивәркәйгә. Һәм миңа әрекмәннән мохито. Шүрәле, син шундый сөйкемле. Беләсеңме? Мин менә шушы мизгелне күпме еллар көткән идем. Мин булмасам, булмас әкият, булмас иде мәхәббәт. Әйттем, тик әйттем. Әллә статуска куярга инде. Яшим җирдә татар булып, милли малыкым, кадерле халкым булып.
Дуслар, күргәнегезчә, без үзебезнең чыгышыбызда күп төрле әкиятләрне тоташтырдык. Шүрәле, Су анасы, Былтыр, Кәҗә белән Сарык. Юк, сез уйламагыз, безнең просто кәчтүмнәр юк иде. Тукай әкиятләрендә үскән балалар мәрхәмәтле булып үсәләр. Тукай әкиятләре безне яхшылыкка һәм игелеккә өйрәтә. Безгә булышты чыгыш ясарга риваять ансамбле. Һәм инде безнең яраткан җырчылар Илназ Бах һәм Фирдус Тимаев. Мин яратам сине, Татарстан, аталарым өчен яратам. Бергәләп, дуслар! Тукайларым, сәйдәшләрем өчен, җәлилләрем өчен яратам. Тукайларым, сәйдәшләрем өчен, җәлилләрем өчен яратам. Тукай районы КВН командасы. Рәхмәт, дуслар. Тукай районы җыелма командасы. Тукай районы көчле алкышлар. Һәм инде, дуслар, моның белән безнең чыгышлар тәмам. Барлык уйнаган командаларны сәхнәгә чакырабыз. Алкышлар астыннан, әлбәттә. Хөрмәтле жюри әгъзалары, башта сүз. Бу сезон бик уңышлы узды. Яңа табышлар булды. Командалар бик нык чынықты. Әлбәттә ки монда фаворитларны кайсы команда җиңәргә мөмкин, без генә түгел, жюри гына түгел, тамашачылар да сизенә, аңлый. Ләкин җиңүче командасы ул чыннан да лаеклы рәвештә эшләп алган җиңү булачак аның өчен. Командаларга бик зур рәхмәт. Әле безнең фестиваль дәвам итәчәк. Бу әйдәгез әле Татар КВНның зур бер башлангычы булсын. Чыннан да бу сезон безнең уенны бик нык үзгәртте. Алдагы уеннарда тагы да шундый көчле, тагы да шундый нәтиҗәле, мәгънәле булсын иде. Бик зур рәхмәт. Зур рәхмәт, Айваз. Данир Сабиров. Беренчедән, мин рәхмәтемне белдерәсем килә чакыруыгызга. Мин уенда икенче тапкыр. Ләкин шундый ошады, үземә яңа ачышлар таптым. Яңа сүзләр дигәндәй, уйландыра торган әйберләр дә бар. Мен бик ошады. Бер ялгышмасам, Крәшеннәр әйтте, юморның милләте һәм дине юк дип. Крәшеннәр әйттеләр бит. Әйдәгез, шул сүзләр өчен алкыштыйк әле, молодцы. Менә дөресен генә әйтәм, соңгы уенда, соңгы конкурста миңа иң ошаганы башы һәм ахыргы командалар. Зур рәхмәт, Данир. Алмаз Курбанов. Мәзәкләрегез, актер уены монда гомумән алганда супер. Бу иң текә финал. Ничә ел күзәтеп барам Шаян тапкырлар клубын дип әйтик инде уенын. Рус КВНында уже не торт диләр бит инде, рус КВНны. ШТК торт һәм ШТКның перспективасы бар. Ул менә бүгенге финал уенында чагылды, күренде. Бик зур, Алмаз Илшат абый. Әлбәттә, бөтен командаларга бик зур рәхмәт. Бик каты көч куйгансыз, эшләгәнсез, әзерләнгәнсез, мосы күренә. Сыйфаты тулайым алганда безнең концертның сыйфаты бик әйбәт булды. Ят түгел аны каналга да куярга. Мин камера аша карадым. Барысы да бик шады. Бик рәхмәт. Монда татар юморында безнең яңа йолдызлар барлыкка килде дип әйтәләм. Рәхмәт сезгә.
Зур рәхмәт Илшат абый. Һәм инде Салават абый. Мин инде менә яшьләр өчен әлбәттә Тукайда, Текрәшеннәрдә, Мәскәүләрдә, булар һәрберсен почти беләм инде беренче этапта түгел. Мин сезгә инде күңелегезне төшермәскә телим төшермәгез күңелегезне, чөнки беренче урында калган кеше ул инде бик җаваплы, икенче, өченче, дүртенче урында калган кешегә киләсе елга килеп, тагын да яхшырак чыгыш ясап, тагын да үзегезне күрсәтергә мөмкинлегегез бар. Мин сезгә барыгызга уңышлар телим. Барыгызга 61 яшьлек бала булып яшәргә насыйп булсын барыгызга. Зур рәхмәт Салават абый. Һәм инде нәтиҗә. Әйдәгез, бәяләр куйык. Безнең музыкаль финал бәйгесенә Смайлар. Беренче булып Крәшеннәр чыгышын күрсәттеләр. Крәшеннәр җыелма командасы 5 елмая торган Смайл. Давам итәбез. Зей әбисе, Зей районы. Алмаз Моңсу. Айваз Моңсу Смайл. Данир Моңсу Смайл. Салават абый Моңсу Смайл һәм Илшат абый Елмая. Давам итәбез. Мәскәү шәһәре Понаехали КВН командасы. Алмаз Моңсу Смайл, Айваз Моңсу. Салават абый Елмая торган Смайл. Данир, Илшат абый. Илшат абый Елмая торган Смайл. Һәм Данир шулай ук Моңсу Смайл. Һәм инде Тукай. Тукай районы җыелма командасы. Айваз Моңсу Смайл һәм 4 елмая торган Смайл. Бүләкләү тантанасы өчен сәхнәгә чакырасы килә иде безнең мөхтәрәм кунакларны. Татарстан Республикасы Дәүләт Советының Мәгариф, Мәдәният, Фән һәм Милли мәсьәләләр комитеты рәисе Зарипов Айрат Ринатович һәм Татарстан Республикасы Яшьләр эшләре министрының беренче урынбасары Сөлейманов Тимур Җәүдәтович. Көчле алкышлар. 4нче урын һәм диплом. Каршы алыгыз Мәскәү, Понаехали! Мәскәү, Понаехали! 14 Смайл һәм 4нче урын. Давам итәбез. 16 Смайл. Зей районы, Зей әбисе командасы 3нче урын. İkinci урын. 17 Смайл. Тукай җыелма командасы. İkinci урын. Һәм инде әйдә шаяртның чемпионы 19 Смайл Крәшеннәр җыелма командасы.
Казан шәһәре, Яков Емельянов исемендәге мәдәният үзәге, Крәшеннәр җыелма командасы чемпион! Котлыйбыз! Дуслар, моның белән безнең сезон, безнең финал ахырына якынлашты. Бик зур рәхмәт сезгә. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз!